май айы, сау бул мәктәбем. Әзрәк кенә моңсу да, чөнки мәктәптә без беренче мәхәббәтебезне, дусларыбызны табабыз, беренче хаталарыбызны ясыйбыз. Буларның бит берсендә җибәрәсе килми, тормыш алга барыр, без үзгәрербез. Ләкин бу чырларның кадерен белергә кирәк. Иң зур рәхмәт әлбәттә укытучыларыбызга. Алар безне 11 ел буе озата килделәр. Безгә һәрчак ярдәм иттеләр. Булыштылар. Без сезне бик каты яраттык һәм әлбәттә яратачакбыз.